Шигуле шитик, туфли, бизелген сондық орындықлар бұлар барысы да Татарстан Милли музейінде қойылған. 300 экспонат, 200 музей фондында соқлана қолғанлары қазіргі ұсталарының құл іші. Татарның милли бизеклі ояқ киімлерін шет елдерде де яраталар. 19-20 ғасырларда оны Европа, Азия, хатта Америкада да киіп жүргеннер. Дает картину развития этого ремесла. Экспонатлар бұл хөнәрнең үсешен аша, алар аша без ата-бабаларыбыз ничек киенгәнен генә түгел, шитек күлмәкләрнең тегелешен күрә алабыз. Шул чорда кулланылган кораллар белән дә танышып була. Музей бит экспонатлар белән генә шикләнми, ул гореф-гадәтләрне бар яклап сакларга тырыша. Он сохраняет традицию во всем ее объеме. Бүген исә бу һөнәрчелек юкка чыгып бара дияргә мөмкин. Кайчандыр дон тоткан орша шитекләрен тегүчеләр дә күптән таралган. Яшь осталар керемлерәк өлкәгә китә. Татарстанда каюлы күн осталарын фешн исемендәге училищеда әзерлиләр. Бүген бу һөнәрне 300 студент үзләштерә. Урындык сондыкларга игътибар итегез. Булары борынгыдан сакланганнары түгел, әле аларны күптән түгел фешн училищесы студентлары ясаган. Мәсәлән, менә бу сондык төрле милли бизәкләрдән тора, күннән ясалган. Менә шундый яшел сондыкларны гадәттә әтиәниләргә бүләк иткәннәр. Султан Салиев милли һөнәрчелек өлкәсендә танылган дизайнер, киемнәренә ихтыяҗ зур. Мәсәлән, Мисс Татарстан конкурсына тегелгән милли күлмәкләр аның кул эше. Бу сәнгатьне саклап калыр өчен осталар булдыру гына җитми ди ул. Хөкүмәт тарафыннан аларга акчалата ярдәм кирәк. Мне бы хотелось, наверное, милли һөнәрчелекне сайлаган кешеләргә бар яктан ярдәм кирәк. Грант мул, дәүләт тарафыннан аерым бер заказымы мөһим түгел, чөнки осталар акча гына эшләп калмый, алар безнең татарның гореф-гадәтен, милли бизәген саклый. Әлегә андыйлар республикада бар, аларны вакытында күреп ярдәм итәргә кирәк. Вкладываться в эту сферу выгодно. Үзенең уникальлыгын күрсәтергә теләгән һәм инде үзаңы булган татар кешесе билгеле буларны күрергә тырыша, күргән ишракта аңа ошаган әйберне алырга тырыша. Билгеле монда ассортимент турында да сөйләргә кирәк, бик зур проблемалар бар. Яшьләргә ул зәвыклы һәм бүгенге көн заман таләпләренә туры килгән эшләнмәләр булырга тиеш. Әлегә бу проблемаларны шишу юллары юк. Музей хезмәткәрләре исә мондый күргәзмәләрне ешрак оештырырга уйлый. Шит төбәкләргә чыгып, каюлы күн һөнәрчелеге белән таныштыруны дәвам итәргә җыеналар. Киләсе елда татар бизәкле экспонатларны Башкортстан һәм Төркиядә дә күрә алачаклар. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.